Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Көкке ұшқан рота. Түбән Камалар үз геройларының портретларын тотып шәһәр урамнары буйлап үттеләр. Лайыклы нәтиҗә күрсәттеләр. Казанда ветераннар һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар арасында Обилимпикс һөнәри осталык чемпионаты тәмамланды. Яңа кагыйдәләр Россиядә биометрия буенча торак алу һәм сату мөмкинлеге барлыкка килде. Чиратсыз, тиз һәм уңайлы Түбән Камаларны диспансеризация узарга чакыралар. Ачык һавада спорт, иртәгә гаилә паркында буыннарны яздыру өчен күнегүләр үткәреләчәк. 500-дән артык Түбән Камалы үз каһарманнарын искә алдылар. Шәһәрдә хәрби хәрәкәтләр ветераннары көненә багышланган «Күккә очкан рота» акция йөреше узды. Ветераннар, махсус хәрби операциядә катнашучылар, һәлак булган солдатларның әти-әниләре үз геройларының портретларын тотып, урам буйлап үттеләр. Колоннада баручылар белән безнең хәбәрчебез аралашып кайтты. Ата-аналар, тол калган хатыннар, балалар, һәрберсенең кулында үз герое портреты. Алар гомерләрен ватан өчен корбан итүче каһарманнар. Бүген солдатлар яне туган шәһәре буйлап атлый. Афган сугышында Чечня, Украинада үлеп кайткан солдатларның сурәтләрен күтәреп, аларга дан бирәбез без. Безнең бик авыр көн, күп туганнарын югалтты. Безнең һәрвакыт истә тотабыз. Шакир Маняпов улының портретын алып чыккан. Шәүкәт махсус хәрби операция зонасында батырларча һәлак булган. Аңа хәзер мәңге 28 яшь. Мен уйлайм, бик мөһим дип безнең будущее киләчәк буыннар өчен, хәзерге көндәге яшь поколениялар өчен иң мөһим менә бу мероприятие безнең сугышта һәлак булган, батырларча һәлак булган безнең якташларыбызның туганнарына бик кирәк туганнарына. Колонна яшьлек урамыннан сугышчы интернационалистлар һәйкәленә кадәр барды. Биредә каһарман якташларны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Мемориалга чәчәкләр салдылар. Чараның иң дулкынландыргыч мизгеле һәлак булган солдатларның әниләре һәм тол хатыннарыннан торган хор чыгышы булды. Бу коллектив күптән түгел генә оешса да, аның вәкилләре инде бер-берсенә терәк булып яши. Күккә очкан рота акциясе Түбән Камада 5-нче тапкыр үткәрелә. Быел аңа 500-дан артык кеше кушыла. Бу саннар проектның әһәмиятен дә, аның халкыбыз өчен никадәр кадерле булуын да күрсәтә. Альбина Вәлиева, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Казанда ветераннар һәм махсус хәрби операциядә катнашучылар арасында Обилимпикс һөнәри осталык чемпионаты тәмамланды. Россиянең 86 төбәгеннән 800-дән артык катнашучы һөнәри компетенцияләрдә көч сынашты. Ихтыяр көче, үсеш һәм илгә файда китерү теләге булуын исбатлады. Түбән Камадан 14 ветеран чыгыш ясады. Безнең ир-егетләр бер юлы берничә компетенциядә чыгыш ясадылар. Эретеп ябыштыру технологияларыннан һәм электромонтаждан алып пилотсыз очу аппаратларын эшләүгә кадәр. Лайыклы нәтиҗә күрсәттеләр. Бу җиңүләр гаять зур ихтыяр көче, үҗәтлек һәм теләк нәтиҗәсе дип сухлану хисләрен белдерде Радмир Биләев.
Иртәгә Ақтөбе урамыннан Түзүчеләр проспектына чыгу юлын ярты көнгә ябачаклар. Бу хакта шәһәр администрациясының матбугат хезмәте хәбәр итә. Юл иртәнге 7-дән көндезге 4-кә кадәр ябык булачак. Вакытлыча уңайсызлыкларның сәбәбе инженерлык челтәрләрендә ремонт эшләре. Россиядә биометрия буенча торак алу һәм сату мөмкинлеге барлыкка килде. Тиешле гамәлләр тәртибен Татарстан Республикасы буенча Росреестр бастырып чыгарды. Билгеләп үтелгәнчә, килешүдә катнашучыларның шәхесен уникаль биометрик параметрлар, йөз һәм тавыш ярдәмендә расларга мөмкин. Яңа норма торак, йортлар һәм җир кишәрлекләрен сату алу килешүләрендә, шулай ук бүләк итүдә һәм документларны онлайн тапшырганда милек хукукының күчүен теркәүдә кулланылачак. Шул вакытта яңалык гадәти процедураларны гамәлдән чыгармый, биометрияны файдаланган өчен аерым түләү кертелми. Шуңа күрә дәүләт пошлинасы һәм теркәү бәясе үзгәрмәячәк. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Түбән Камаларны диспансеризация узарга чакыралар. Иртәгә 3 июльдә Үзәк мәчет территориясендә күчмә бригада эшләячәк. Белгечләр иртәнге сәгать 8-дән кабул итә башлый. Тикшерү процессы этаплап башкарыла. Башта анкета тутырасы, аннары юлламалар буенча белгечләрне йөреп чыгарга кирәк. Авырлык, буй, кан басымы тикшерелә, анализлар тапшырыла. ЭКГ һәм флюорография узуда каралган. Табиблар искәртүенчә, диспансеризациянең төп максаты авыруларны шул исәптән яман һәм хроник чирләрне башлангыч стадияда ачыклау һәм вакытында дәвалау. Профилактик чара бушлай, документлардан полис һәм паспорт кына кирәк. Ассаламу алейкум ва рахмат ва баракату, хөрмәтле Түбән Камаллар, хөрмәтле шәһәрдәшләребез. Аллаһның рәхмәте белән без ушбу диспансеризация чараларны дәвам итәбез һәм безнең мәчет ишек алдында ушбу чаралар узачак. Сәламәтлек ул әманәт һәм безнең сәламәтлегебез өчен борчыла торган табиблар Аллаһның рәхмәте белән киләләр монда һәм шәхсән һәрберебезгә игътибар бирәчәкләр. Җомга көнне сәгать 8-гә без сезне көтеп калабыз. Ашамыйча киләсез, үзегез белән паспорт аласыз. Бөтен чаралардан соң сезне тәмле мәтрүшкәле чәй көтә. Рәхим итегез. Иртәгә Түбән Камаларны ачык һавада спорт белән шөгыльләнергә чакыралар. Кичке 6-да гаилә паркында буыннарны яздыру өчен җиңелчә күнегүләр үткәрү планлаштырыла. Хәзерге минутларда бачата дәресе бара. Тренировкалар Сәламәт Түбән Кама программасы буенча бушлай оештырыла. Быел 2нче сезонда шәһәрдәшләр зумба, келәмнәрдә һәм гамакларда йога, төньяк йөреш буенча шөгыльләнү күнекмәләрен үзләштерделәр. Дәресләр ачык һавада паркларда үткәрелә. Афишаларны күзәтеп барыгыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.